Сәлем достар, сіз Шаян ТВда ең музыкаль тапшыру, түйме тапшыруын қарайсыз. Музыкаль эрудиция, яхшы кейф һәм түймеге тиз басу безнең тапшыруыбызда җиңәргә ярдәм итә. Инде тапшыруыбызда кем кунак дип сорасагыз, хәзер җавап бирәбез. Танылган җырчы, шын артист һәм искиткеч моң иясе, мәгънәле җырлар башкаручы Лия Шамсина бүген бездә кунакта. Һәм инде аның янәшәсендә бүген шын артист дип әйтик, яшь йолдыз Рөстәм Хөсәйнов. Сәлам дуслар! Әзерләнгәннәр команда икәне аңлашыла. Инде икенче команда белән таныштырырга вакыт җиткәндер. Музыкант, җырчы, бизнесмен, әле аның бөтен рольләрен саный калсаң бик озакка китә, ләкин Лия Шамсина өчен искиткеч шәп ир. Артур Маузер. Ассаламу алейкум. Аның янәшәсендә шулай ук саксофонда бик оста уйнаучы Амелия Феофанова. Сәлам! Инде дуслар, сез ничектер, ләкин инде без яңа елны сизәбез. Менә ул менә килеп җитә. Әгәр дә сездә әлеге тойгы булмаса, безнең тапшыруыбыз бу яңа ел хисен якынайтыр, күбәйтер дип ышанып калабыз. Инде Аллага тапшырдык. Башлыйбыз. Беренче тур сүзсез җыр дип атала. Әлеге турда безнең командаларыбызга экрандагы рәсемнәргә карап җырны белергә кирәк булыр. Анда без җырның я берәр юлын, я аның исемен яшердек, я төп сүзләрен, гомумән барсы да җиңел җырлар һәм инде әйдәгез бу ребусны шишеп карыйк әле. Булай сөйләшеп тә фикер йөртергә мөмкин. Кош. Сезнең белән әйе. Мен мында күрәм қар ява, тын гына шаба. Тын гына. Андый җыр ишеткән белем. Шундый сүзләр ничегендә әйбәт барасыз. Карлар ява, менә тын гына ява булып чыга инде. Мин белмим. Душ ничек душ? Без душ бит инде без аны теге әзрәк кенә татарчалаштырып, душ. Душна. Жан, күңел. Ошып килергән яннарыма шул җыр түгелме? Ничек ул? Карлар ява, тын гына, күңелем сиңа ашкына. Ошып килергән яннарыма. Дөрес җавапны тыңлыйбыз. Әйе, күңелем сиңа ашкына. Алар белделәр һәм инде аларга 1 балл. Алга таба дәвам итәбез һәм инде икенче музыкаль композицияны белергә тырышабыз. Игътибар экранга. Һәм инде безнең монда гадәттәгечә. Все, ну это легко инде. Нәрсә? Килсин, үзең кил, яратам шуны бел. Килсин, үзең кил, әле дә соң түгел. Шул микән, юк микән, хәзер беләбез. Менә үзең кил, яратам шуны бел. Килсин, үзең кил, әле дә соң түгел. Менә карагыз, сез менә бу Рөстәм шулай бит, Рөстәм, Амелия, алар инде менә сезнең җырларда үсә, менә. Әйе, Аллаһка шөкер. Исәп әлегә 1-1. Безнең әле тагын бирим бар, карыйбыз. Монда да кыш турында. Монда да нәрсәләр кыза, нәрсәдер пешә. Җимеш. Шия. Как будто мин белән бу Нәрсәдер әйтә ул аңа. Сырны. Нидер сырны әйтә. Иң мөһим сыр әйт, нәрсә әйтү мөһим түгел. Кыш шия пешкән. Әйе. Кыш шия пешкән. Кыш көннәрендә. Кыш көнендә. Бас.
Ризеге бастым. Қыш, қор, несі шие пішкен. Хорош, молодец. Пішкен. Вот мен қатерлеманы сөзлері бар не, бұл жырының әйбірі түгіл. Ол сөзлері жырының, әйе. Сөзді айтесің. Әйе. Ераққа кетірсің. Шие пішкен, сір. Қыш күні пішкен шие. Yok, bunun melodiyası iste. Sözleri gene. Олардың сөздері есте, мелодиялары есте түгіл. Әйдәгіз біргәләп. Әйдәгіз біргәләп. Қыш Pişkeninde pişken şiyem gidin. Афарин. Афарин, енді бұл бал келешесіздер ғайле башлығына рұқсат етсеңіз, шулай атарға ярыдыр бейді ғайле башлығы деп айтыры. Яқшы, ғайле башлығына Мелис Яфановаға кете 2-1 Афарин. Yauğan parlarmıda, Zidekleşip barğan parlarmıda, Sindik mima bugün süyenliydi, Kış gününde pişken şiyenliydi. Aferin, eydegiz devam ederiz. Gabriel'e ihtibar imranıga. Yok. Сен ол Қияш кібік, гүмбәк кібік, яңғар кібік. Сен ол гүмбәк, сен ол... Қар кібік. Сені нәрседір, міне бұл, сені нәрседір ішлеттім дей, міне мұнда нәрседір білән шағыштыра енді. Сені... Bu estraдаdan mı? Estraдаdan bizim. Ну, бұл. Бұл Ришат Тұхватулинның. Ришат Тұхватулин қатыны білән жырлай. Теңләдім. Нешек болмайын? Мен сені... Ең жылы яңғырға, теңләдім мен сені ең матур гүмбәге. Теңләдім мен сені ең яқты құяшқа. Шул болсын, әйе. Машалла. Әне турында жырды ерсің мұнай. Қарамалы göbeğini bilem. Енді жауап қабыл етеді, айтағыз дұрыс жауапына ешітті келі. Теңләдім мен сені ең жылы яңғырға, қышқа шақтым дауға, самғаған шығарға яшам Міне бит. Енді есеп 2-2, һәм біздің тағым бір бирем бар. Біз енді қазір қойсы команда лидерлыққа шыққанын аңлайшақ біз. Әйдәгіз. Haydi. Bu yegüreler, balet. Соңғы бейі. Лабау. Жыраларға керек, әйе? Білмеймін, соңғы бию. Нендей соңғы бию? Соңғы бию. Эльмира Нагимова һәм Марат Яруллин. Соңғы бию. Жыр. Хәзір. Нешканда? Соңғы бию. Йоқ. Соңғы бию. Йоқ, тұқтағыз. Аяғын сындырды. Йоқ. Соңғы бию. Ты помнишь? Вообще. Сейчас. 5 секунд. 5 секунд. Көпте түгел, озда түгел. 5 секунд. Ле, баш ватмағыз. Шундай мотор башына отырға ярамай. Шыл мы? Чөнки бұл біз жауапны қабыл еттік, ол дұрыс болғанда біз енді яңғыратабыз ғана. Міне шылай еттіріп, дұрыс жауап, тыңлайбыз. О! Афарин. Ішке 2 достар, ішке 2. Міне бит, нинди мотор жырлар, мәхәббәт турында, қыш турында, яңа ел турында. Енді шундай исәп белән без 2нче турга күчәбез. Безнең 2нче турыбыз һәм әлеге турның исеме, атамасы үзең җырлап бетер дип атала. Хәзер инде җырны без яңгыратабыз. Бер мизгелдә ул туктап калачак. Һәм сезгә шуның ахырын белергә кирәк булыр. Авырлыклар туган очракта без сезгә вариантлар тәкъдим итә алабыз. Әгәр дә вариантлар сездә белсәгез, искиткеч сез профессиональ белгеч булып чыгасыз җырлар өлкәсендә. Игътибар тыңлыйбыз.
Яшәсен һәркем назга күмелеп, сезнең күзләрегезгә карыйм да, сез ахырын белмисез бугай, шуңа күрә вариантлар тәкъдим итәбез. А варианты: балкысын күктә сүнмәс йолдызлар, яңа ел белән дуслар. Б варианты: гел күңел ачсын егетләр, кызлар, яңа ел белән дуслар. В варианты: гел яңгырасын иң матур җырлар, яңа ел белән дуслар. Иресен күңелдәге бызлар, яңа ел белән дуслар. Яңа ел белән туганнар, яңа ел белән. Әйдәгез. Мыза без ике вариантта кабул итә алабыз бит, шулай бит. Икене, әйе. Булай күбрәк А вариантына ашаган. Балкысын күктә сүнмәс йолдызлар. Әйе. Чөнки моны теге Илмира Калимуллина җырлый, ә ул йолдызлар турында җырларга ярата дип әйтәсездер инде. Шулай, һәм инде ул битендә булай йолдызлар балкыса әйбәт дигән сүз. Шулай. Йолдызлар, в смысле, йолдызлар. Әйе, дөрес әйтәсез. Гел яңгырасының матур җырлар шулай. Матур ята бу җырга. Берсен сайлабыз. Берсен Берсен кайсын сайлыйбыз? Амелия, кайсын сайлыйсыз? А. А варианты, X саксофонист, А варианты сайлады. Сез ничек уйлыйсыз? В дип. В дип уйлыйсыз. В дип уйлыйсыз ли гел яңгырасын иң матур җырлар, яңа ел белән дуслар. Ну, Б точно туры килмәй инде. Әйдәгез, дөрес җавапны ишетәбез хәзер һәм ул сезгә кайсыгызгадыр бал китерергә мөмкин. Яки берегезгә дә китермәскә мөмкин, алай да булырга. Була, димәк, әйдәгез тыңлыйбыз. Җиргә тынычлык илгә инде, яшәсен һәркем назга күнәрә, балкысын күккә Бергәне әлегә турда. Беренче уй минем авария турында булды. Шулай да әзгән әлгәрмәдек. Әйдәгез, икенче биремне дә тыңлыйбыз. Шулай ук яңа ел турында җыр Илгәрәй иҗатыннан. Матур итеп теләсәң шынга ашар хыялың. Бик тиздән килеп җитәр күтәреп бозын корын. Иң зур өстәл артына дусларыңны җыярсың. Килеп җитәр буранлап, Харам. онытмыйча без барын. Матур итеп теләсәң шынга ашар хыялың. Укыган идем. Яңа ел, әйләндерә җир шарын. Матур итеп теләсәң шынга ашар хыялың. Әйлән чайдагыз. Б дип уйлыйм, Б. Туры килә. Бик тиздән килеп җитәр, күтәреп бозын корын. Сездән нинди фикер, уйлар? Кайсын сайлыйбыз? Һәркем Амы. үзенең изгелеге буенча аңлый. Б. Бны сайлады. Илгәрәйнең тавышын ишетик әле. Беркемгә дә булмады. Менә сиңа Киләсе җырчыларны, дуэт җырчыларын тыңлыйбыз. Әйдәгез. Сөйініш шаты, та-та-та-та-та. Сөйініш, шатлык, мәхәббәт, саулык. Әйе. Андый вариант бар. Хәзер аларда сөйләргә может. Дуслар, туганнар җыелган чакта күңелле уза чак яңа ел. Сөйініш, шатлык, мәхәббәт, саулык алып килсен безгә яңа ел. Тәмле бүләкләр, матур теләкләр әзерләгән безгә яңа ел. Бию җырларга вакыт калачак. Бик көтәбез сине яңа ел. Сезнең вариант Б. Б варианты. Безнең дә бар. Алар басып өлгергәннәр. Әйе. Димәк, әйдәгез дөрес җавапны ишетәбез. Әфәрин сезгә инде бу сезгә һич шиксез киләсе җыр игътибар тыңлыйбыз. Яңа ел турында нинди генә җырлар бәйби? Last Christmas. Ну, этот же. Аның английша да бар бит. This year башланган. Christmas. Christmas. Baby my heart. Аның бит инглизчә версиясе дә бар, монда юк. Инглишчә версияда ул this year дип җырлый. Бу ел. Вариантлар. Бу ел булса
This year. Әйдәгіз, сіз тәржіме етесіз мені? Әйе. Yok, bu bitinde edebi tercüme anda sizin tercüme etmez kadar mümkün. Әйдәгіз вариантларын қарайсыз. Әйдәгіз. A varianты қыш бабай келе құтларға бүләклер. Точнамасы туды. Яңа ел ява көмеш қар, жемілді көкте йылдызлар. Әйме шундайсыз. Анар A varianты қыш бабай келе құтларға бүләклер сұрарға ұнытма. Б. Бәйрәм кишін матурлап шыршыны бизерге ашығам. В. Яңа бәйрәм утлары яңа ел келе яңа ел. Г варианты ата түрлі салютлар яңа ел құтлы болсын. Точно наоборот, мне кажется, в туды. Сіз айтасыз бірінші. Мөхим түгел, қойсығыз бірінші. Яңа ел сөздері көп. Сіз басқан едек, зәйін сіз бірінші айтасыз. Бұл момент был типа. Әйдәгіз, вақыт. Яңа бәйрәматлары, яңа ел келе, яңа ел. Ну, негіз, В болсын. В. В варианты деп білесіз. Қайсы? В-ны сайладылар алар. Яңа бәйрәм утлары, яңа ел келе, яңа ел. Анда мелодия бойынша вот this year та-та-та-та. Һәм инде қыш бабай туры келмей уже мелодия Қыш бойынша. бабай тура келмей. Бәйрәм туры келе. Яна деп жырласаң, ну тоже нормально туры келе. Ләкин исемге ашаган Яна исеменә. Атыңда ата инде. Ата-ана ел. Сіз бит В сайладыңыз. Ая? Біз бәлки тогда Б-ны сайлайық. Бәйні сайлаймыз. Бәйрәм кишін матурлап шыршыны бизерге ашығам. Шул болсын. Әйдәгіз дәрі жауапны іштәбіз. Мақсут Юлдашев. Мында мантыклы юқтыр, недер. Фәрин, 2-1 исәп, 2-1 біздің тағым бір биремебез бар. Әйдәгіз шуны тыңлайбыз. Общий. Эр яңа ел келе илге жырлады сен бейді. Сен білесің бе? Аха. Наверное. Әйдәгіз. Ну. Так нечестно. Yok вариантларды. Вариантларды. Яқшы ярат. Қаршы олық бірге танышлық болсын жерде. Бұ матур бәйрәм түнінде көңіл ашсын һәр кімде. Сәғат тілі сұққанда бәхет келсін һәр кімге. Бәйрәм күнін күтіп ала жерде һәр кіші де. В болсын. В болсын. Сізде бар ма вариант? Либо А, либо Б. Точно. Яңа ел келе. Илге жырлады сен бейді. 2. А. А варианты болсын. Әйдәгіз ихтибар, жауапны қабыл еттік, тыңлайбыз. Болды бит ишмасам. Алар тигезләштеләр, исәпләре хәзер тигез. 2-2 әлеге турда һәм безнең соңгы тур калып бара. Ахыргы турда безнең командаларыбызга мин җырлаган җырлардан кем турында җырлаганымны аңларга кирәк булыр. Әлеге җырларда мәшһүр шәхесләр турында ниндидер фактлар, аларның иҗат җимешләре, бәлки монда инде яшеренгән. Шулай иттереп, әкрен-әкрен һәр ел сайын аларның шәхесләрен аша-аша без инде бу шәхесләр турында җырлар сөйләрбез, җырларбыз. Яисә минем әйбәтлешә реп карабыз. Димәк, әзер булсагыз, игътибар белән тыңлагыз. Тимәгә басуга мин туктыйм һәм сездән җавап көтәчәкмен. Киттек. Мин басаман, сен басасың, мин басаман. Мин Кукмара кызы дия туган ягы турында, Татарстанны ярата иң популяр җырында. Дәресләре Наверное. Ага. Білмеймін, бәлки әйбір. Ашықмадыңыз микән? Теге, бар бит, бір жыршы. Шул инде. Әйе. Бар инде. Тым исемен, әйбір. Лайла вроде. Лайла. Біз басақ бола ма? Yok, пока. Yok, Лайла, мен жыршысын айтам Лайла дейді. Теге,
Ненде жыр? Лейла микән? Biz bilamiz, biz Yok, bilamiz. жыр түгел, әйбірі Лейла. Лейна, бәлки. Лейна, әйе, Лейна. Лейла түгел. Тегін малайна белым барс. Малайна белым барс. Шулды білесің. Ну, бәлки. Қойдан оңладың. Татарстанны яратайын популяр жырында. Міне бит. Мен ишетмедім. Мен яратам, сені Татарстан түгел енді. Ярар, жауап қабыл етілді. Сізде башқа вариант жоқ ма? Алай-былай, мен де оқыттан түрмедім дұрыс. Belki оқып отырырсың. Yok, әйдеңіз қабыл етейік. Дұрыс жауап. Лейна, Афарин. 1-0. Әйдеңіз дәуім етеміз. Икенші кішіні біліп қарайбыз. Бұл егітні білмеушілер милләтімді юқтыру. Бұлай жидді көрінсе дә тұрмышта бик шуқтыру. Бик көп йыллар бойы өзінің дәрежесін түшірмей. Құдай аңа сәләт берген шул сәләттін яшірмей. Фамилиясы өзінің бар нәрсәні біле тұрған. Прическасы һәм стилі йыллар бойы тұра тұрған. Қазанда артист көп дейпмісің, ул хаманда Уфада. Аның тауышын танырсың, Қаразин Харбутама. Хаманда Уфадан көп жыршылар бар. Әйе. Башқұртстаннан. Ишат Тухватуллин бар. Уфада, бүгінде Уфада. Бүгінде Уфада. Бүгінде, значит, жоқ болмай. Фамилиясы өзінің бар нәрсәні біле тұрған. Фамилиясы өзінің бар нәрсәні біле тұрған. Лей әйткен едіңді. Мен әйттім. Нәрседір әйттігіз сіз? Фамилия турында? Бір жыршының есімін әйткен едіңіз бая. Айдар Галимов. Фамилиясы аның бар нәрсәні біле тұрған. Галимов. Галим сөзінен бетінде ол. Галимов. Мен білейін. Демек. Нәрсе әйттірге. Қабыл етеміз ме? Сіздің сөзіңізді. Жоқ, попробуйся. Айдар Галимов. Жоқ, енді бермей қалар. Ikiniz de Aydar Galimov gibi ettin. No şul bulsun indi Aydar'ı çünkü dürüst cevap bitindi ol. Aydar Galimov. No. Açısız söyleyeyim. Biz bit ayttık. Siz bit anı. Aydar Galimov tuğul gibi etesiz. Aydar abi. Demek Aydar. Ayara beselam. Demek Farin 2-0. Üçüncü müzikal birim İhtibar. İcat yolu onun bik köptenden başlandı. Ol şaqta ok ritmi bilen ol sahneden taşlandı. Tatar rapi eğer bulsa olardan başlangandır ol. Hazır eğer tınlasan sen eytirsin bu bit old school. Bu türkümni hatırliler eli haman tınlılar. Tik bu yigit bir vakitta solni yolun başlaydı. Estağfirullah diyer idi. Kursa abiyim eğer de hatta jırların bilmiler. Tik obrazın her kim bile. Andı gözler, andı yüzler Tatarlarda birevgini. Eli ansığına jitmi. İlyaslar bilen başlağın mı? Usal mı? Usal diye bilsen hemen. Demek, eli ansığına jitmi üstüne ol buyav sibe her bir jırı atkan Oktay bizni buğan siyasetke ahırı jırlağan dağının tüzeledir jirahatlar. Demek dürüst cevap Nazim Efendi Usal, Nazim Efendi kim ol deb oylap koydular. Klassik jırlarını başqarıga yaratkan Rüstem hem indi öz dünyasında yaşagan Yaşam seni. Demek barandı kişi hem indi ol yaşlar arasında bek popüler. Demek 2-1 әлігі турда шулай етіп, біз бары тек ғымым нәтиженігіні күтібіз, hem енді яңа еліні күткен кебек. Бүгін шын күрішті деп айта алам, хешіксіз. Команда, Артур командасы һәм Амелия командасы А болу сәбәпледір, енді бірінші болу сәбәпледір. 5 балалып, ikkinchi o'rinda qoldi. Birinchi o'rinda Jili Balalov Liya bilan Rustam komandasi birinchi o'ringa loyiq bo'ldi. Aferin sizga. Endi do'stlar, biz de sizning bilan sog'lashamiz, ham kelasi uchrashuvlarni kutib qolamiz. Kelasi yangi yillar bilan do'stlar. Sog' bo'linglar.